Сәлемсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина улга таба койбыр темалар турында. Шолыда коронавирус белән авыручылар рәтен тагын 7 шәһәрдәшебез тулыландырды. Республика буенча статистика нинди? Төрле программалар буенча 3 миллиардка якын акча торак йортларны һәм ишек алларын төзекләндерүгә китәчәк. Шолыда капиталь төзекләндерү башланды. Bir рәхәтнең мең михнәте. 25-нче комплекстагы аллеяда урнашкан эскәмияләр ни өчен сөендерми? Татарстанда тәүлек эчендә коронавирус йоктыруының 36 яңа очрагы ачыкланган. Шолыда COVID-19 диагнозы 7 шәһәрдәшебезгә куелды. Шулай итеп, 7 июльгә республикада коронавирус белән барлыгы 4823 кеше авырый. Шолыда бу күрсәткеч 747-не тәшкил итә. Торак йортларда күптән көтелгән капиталь ремонт башланды. Быел 214 торак йортта масштаблы эшләр башкару планлаштырыла. Чаллы мэры Нойлы Мәгдиев иртәнге киңәшмә барышында капиталь ремонт буенча эшне тәүлек буе оештыруга кушты. Торак фондны яңарту турында Эльвина Андрова сөйләячәк. Шәһәр башлыгы эшләр җылыту сезоны башланганчы тәмамланырга тиеш дип белдерде. Быел йортларны капиталь ремонтлауга 1 миллиард 400 мең сум. Безнең ишегалды программасы буенча эшләргә 1 миллиард 300 мең сум акча бүлеп бирелгән. Бу акчалар шул исәптән төзүчеләргә һәм тәэмин итүче предприятиеләргә хезмәт хакларына да тотылачак. Торопиться нужно, не в ущерб качеству, нужно торопиться. Никаких выходных, проходных быть не должно. Забудьте пока. Наша с вами задача сделать лучше. В части содержания города. Других задач нету. Также работы ведутся по лифтовому хозяйству. У нас 95 лифтов подлежит ремонту в этом году. У нас там есть высокое исполнение, в районе 60%. Я думаю, что там все мероприятия будут закончены уже к осеннему периоду. Планируем, что к 1 сентября все эти ремонтируемые лифты в этом году они будут запущены. Зәп бистәсенең 19-10 йортында фасадны капиталь ремонтлыйлар. Күп катлы йортта яшәүчеләр ремонтны күптән көткән. Алар бары яхшы нәтиҗәгә өметләнәләр. Өйдә ярыклар бар иде стеналарда. Менә шул ярыкларны хәзер салагач, өйләребез җылы булыр инде. Тышкы яктан да матур айталар, Аллага шөкер. Ерактан күренеп торыр матур булып өебез. Иске шофларны чистартып, аңа монтаж күбеге тутырганнар. Хәзерге вакытта эшчеләр стенага бетонны контакт яга, аннан соң җылылык өчен аңа махсус плитәләр ябыштырачак. Шуннан соң инде бизәкләү эшләре генә калачак. Эльвина Андрова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Татарстан фермерларына 1 миллиард сумга якын грант алу өчен сертификатлар тапшырылды. 152 фермер хуҗалыгы ярдәм алды. Безнең төшерү төркеме яшь фермерлар Бәшировлар гаиләсе белән очрашты. Алар үз эшен узган елның июнендә ачканнар. Бүгенге көндә аларның фермасында 65 бозау һәм 55 үгез бар. Альбина Бәширова сүзләренә караганда, катлаулы икътисади ситуацияны исәпкә алып, бу алар хуҗалыгы өчен бик мөһим ярдәм. Безгә хөкүмәт 5 миллион сум акча алата ярдәм итте. Без аны яртысын төзекләндерү эшенә юнәлтәбез, икенче яртысын мал сатып алабыз. Грант алучылар арасында 152 ферма, 63 яңа эш башлаучы, 25 гаилә, шулай ук 64 агростарт төбәк конкурсында җиңүче булган. Һәр фермага 1 миллион сумнан алып 29 миллион сумга кадәр акча бирелде. Татарстан фермерлары 900 миллион сумлык грантлар алды. Бу акчаларга республикада 62 сөт, 14 кош, 5 ат һәм 4 балык фермасы төзеләчәк. Шулай ук профиле министрлык җирле авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативларына да зур ярдәм күрсәтә. Конкурста җиңүче 10 берләшмә алган грантларның гомуми суммасы 300 миллион сум тәшкил итә. Экзаменнар нәтиҗәләрен белеп булачак. 6 июльдә укучылар тапшырган рус теле буенча БДИ нәтиҗәләре 20 июльгә кадәр билгеле булачак. 7 июльдән имтихан тапшыручылар үз балларын 23 июльгә кадәр беләчәк. Югары уку йортларына керү өчен минималь керү баллы 36. Бу хакта Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы хәбәр итә. Математика буенча БДИ нәтиҗәләре 24 июльдән соң билгеле булачак. Вузларга керү өчен минимум
сум 27 балл кирәк. География, информатика һәм әдәбият буенча нәтиҗәләр 17 июльгә кадәр билгеле булачак. Өлкән сыйныф укучылары тарих һәм физика буенча йомгаклау бәясен 27 июльгә кадәр беләчәкләр. 30 июльгә кадәр җәмгыять белеме һәм химия буенча БДИ нәтиҗәләре билгеле булачак. Биология һәм чит телләр буенча нәтиҗәләрне 2 августка җиткерәчәкләр. Ял итү рәхәтлек бирер урынга шәһәрдәшләрне борчылырга мәҗбүр итә. Чаллы ТВ-ның Кайнар элемтәсенә 25-нче микрорайонда яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Татарстан урамындагы 11-нче, 12-нче һәм 13-нче йортлар буенда урнашкан аллеяда тәүлек буе билгеле бер яшәү урыны булмаган кешеләр вакытын уздыра. Чаллылар үз балаларының иминлеге һәм санитар хәл өчен борчылалар. Безнең төшерү төркеме урынга чыкты. Прошу вас обратить внимание на проблему. Вот так каждый день. 25-нче комплекста аллея буйларындагы бу эскәмияләрне 2 ел элек җирле үзидарә рәисе грант акчаларына куйдырган. Башта бу чаллыларның яраткан урыны булган. Балалар белән йөргән вакытта алардан файдаланган, өлкән кешеләр ял итәргә утырган. Әмма тора-бара эскәмияләрне сугбайлар, алкоголь кулланырга яратучылар үз иткән. Бу проблема праздниклар чорында ишче дә авыр булды. Мен внучка белән иртән чыгам, кичәм обед. Монда узатырган түгел, что скамейка, что кучками, что и мусор. Әгәр әз генә аларга барак карап җырсаң, алар өчен начинает сиңа кричать, акырга, что ж к чему. Аллеяда һәм якындагы йорт подъездлары янәшәсендә көн саен 15тән артык субай җыела ди җирле халык. Спиртлы эчемлекләр эчәләр, тынлыкны бозалар һәм үзләре артыннан чүп-чар калдыралар. Моннан тыш тирә-юнь территориясе җәмәгать бәдрәфенә эскәмияләр йоклау урынына әверелә. Коммуналчылар без бу территориягә хезмәт күрсәтмибез дип аңлатты. Әмма шуңа да карамастан урам җыештыручылар көн саен билгеләнгән график нигезендә территорияны җыештыралар. Здесь все стабильно. Каждое утро здесь лица пьют, гуляют, чем только здесь не занимаются. Неоднократно с нашей стороны были направлены письма в администрацию Автозаводского района, плюс в Автозаводский отдел полиции для того, чтобы как-то изменить ситуацию. Чаллылар ярдәм сорап участковыйларга мөрәҗәгать итә ала. Әлеге сюжетыбызны төшергәннән соң Эчке эшләр идарәсендә бу проблемага игътибар итәрләр һәм вазгыять ниһаять үзгәрер дип өметләнәбез. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең Кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8995 982 3108 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Машина йөртүчеләр игътибарына 8 июль көнне көндезге 2дән төнге 2гә кадәр Хасан Туфан проспекты буенча Чулман проспектыннан Раскольников урамына кадәр, 9 июль көнне 10ннан кичке 8гә кадәр Хасан Туфан проспекты буенча Чулман проспектыннан Раскольников урамына һәм Раскольников урамы буенча Хасан Туфан проспектыннан Рәис Биляев урамына кадәр юл ябылачак. Юллар ябылышы Мастер телевизион нәфис фильмын төшерү белән бәйле. Шәһәрдәшләр өчен яңа бәйге игълан ителде. Конкурсның гран-прие 50 000 сум. Чаллыда ил объективта Бөтен Россия халык сонын алу конкурсы старт ала. Конкурста 30 сентябрьгә кадәр катнашырга мөмкин. Эшләр 3 номинация буенча кабул ителә. Катнашу өчен исәпкә алуның рәсми сайтында теркәлергә һәм махсус форма тутырга кирәк. Эшнең үзен Инстаграмга актив сылтама белән Страна 2020 һәм фотоконкурс перепись хэштегы белән урнаштырырга сорала. Конкурста җиңүчене халык сонын алу сайтында тамашачылар һәм жюри билгеләячәк. Җиңүчеләрне һәм призерларны 15 октябрьдан да соңга калмыйча игълан итәчәкләр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10.